Башкортстан Россия күләмендә алда бара торган регионнар. Безнең Башкортстан белән бер әйбердә бүләсебез юк. Без бер-беребезгә ярдәм итеп, матур итеп эшләргә генә. Менә безнең сәүдә, безнең регионнар арасында бары 34 миллиард. Шуның 13 генә 13тән артыгы Татарстаннан Башкортстанга, 21дән артыгы Башкортстан Татарстанга. Шуңа күрә без бер-беребезгә кирәк. Менә ул яктан менә. Икенче яктан безнең 2 миллион татар Татарстанда, 1 миллион монда. Әлбәттә, татар халкы ул бөтен Россиядә, бөтен дөньяга таралган. Әгәр дә карасак, менә милләтләр арасында башкорт белән татардан да якын кеше юк. Безнең телебез, безнең динебез, безнең гырыф-гадәтләребез, безнең бәйрәмнәребез барсы да бер. Әлбәттә, менә мондагы чыгышларда бик матур, һәммә без дә әйтте. Безнең бүләкләрне әйбер юк. Шул ук чакта без үзебезнең татарлыгыбыз турында, башкортның киләчәге турында уйларга тиеш. Аның турында бүтән кеше уйламый. Аның турында татар һәм башкорт кына уйларга мөмкин. Һәм безнең уйларыбыз бер. Безгә үзебезнең мәктәпләрне булдырырга кирәк. Безгә үзебезнең динебезне сакларга кирәк. Безгә менә әйтик, безнең менә Булгар академиясе, Ислам академиясе. Без карый башладык, анда җитәкче кирәк. Без Башкортстан җитәкчеләренә менә Ради Фәрит улына мин мөрәҗәгать иттем. Әйтәм, сездә шундый җигит бар икән, безгә бирегез. Бер сүзсез. Менә бу көндә Ради Фәрит эшли башлады. Аның ярдәмчесе Александр Сидекин, ул бездә бик матур эшләде. Менә сколько лет работал у нас? 7 лет. Республика өчен бик күп файда китерде. Менә монда да Башкортстанда да эшләгәндә ул безнең өлкәләрне якынлаштырыр дип ышанам. Һәм нәрсә? Толкачевны без аны беләбез инде. Ул безнең дус кеше. Әйбәт кеше. Бүген көндә менә Башкортстанда зур үзгәрешләр. Әлбәттә, менә Ради Фәритовичкә мандат бирергә кирәк. Ул чынлап торып нәрсәлаганда татар халкы да аңа зур ышаныч белдерергә тиеш. Һәм киләчәктә ул ышанычны акларга тиеш. Минем тарафтан мин гел без башкорт белән татар бергә булырга тиеш. Менә кая барсам да башкорт татарлар белән очрашабыз, бергә бәйрәмнәр үткәрәбез. Бернинди сүзгә килә торган, бүлә торган әйберебез юк. Менә бергә матур итеп эшләргә. Шуңа күрә Башкортстан Республикасына уңышлар, сезне менә монда күрүгә бик зур шатлык безгә. Менә бүгенге көнне әле менә концертны карарбыз, иртәгә без килешүгә куллар куябыз һәм бизнес форум үткәрәбез. Мин дөрес дип саныйм. Менә Касым абзый әйтте, безгә ешарак очрашырга кирәк, конгресс ныграк эшләргә тиеш, безнең элемтәләр нык булырга тиеш. Бер-беребезне яклап, бер-беребезне саклап яшәсәк, biz яшәрбез. Шуның өчен безгә минлекне җиңәргә, булга кул тотынышырга күптән вакыт җитте. Сакланасыбыз килсә, менә шушылай иттереп без бергә дустана мөнәсәбәтләрдә яшәргә тиешбез. Аерылсак башта беребез, соңыннан икенчебез юкка чыгарга мөмкин. Бу хәлгә калмас өчен иң беренче чиратта Башкортстан һәм Татарстан арасында яңа кырыс шартларны исәпкә алган килешү минемчә бик кирәк булган әйбер булып тора. Республикада татар теленең статусын кайтаруда зур мәсьәлә булып яңадан көн тәртибенә килеп басты. Bir регионда, bir районда башкорт гимназиясе, я булмаса полилингваль мәктәп ачсак, татарлар күпчелекне тәшкил иткән икенчеләрендә татарлыкны ачарга кирәк. Әгәр дә инде
туган телләрне өйрәнүне, бер башка телен өйрәнү проблемасына кайтарып калмыйча, без Башкортстанда уйышып яшәүче бүтән милләтләрнең гомум проблемасына әйләндерсәк, бу да тушлы булган булыр иде. Шушылай итеп, якташыбыз классик, якташыбыз Әмирхан ага инеки әйтмешли, тигезлек аша без татулыкка омтылырга тиешбез.